Perim krayında yaşayan millettaşlarımız tırmışı bilen tanıştırıbızına devam etebiz. Bugün biz İşim avuluna yol tutarız. Salanın tarihi 17. asır başına barıp tutaşa. Onun ataması da bir neşe tapkır özgergen. İren yılgası boyunda yaşayan millettaşlarımız jırmınga bik usta, bik seletli. Alarga gına has gırıf gadetler de var. Bugün biz sizden bilen hürmetli tamaşaçılar İşim avulunun tarihin barılarız. Millettaşlarımızın biriden neşik yaşayana da kuş salırız. Temini İlvira Hüsnüddinova devam eder. Hayırlı gün, kadirli bizden Kazan konaklarımız. Bugün biz bik şatmız, şuşu işim jirligine, sizden konakka kiliyogizge. Aul halkı kütte bugün Kazan televizyonu. Ataklı kişilerimiz tarihka kırıp kalsın. Biz şekre tauларда басып турабыз. Граждандар сугышы вакытында тау кырында окоплар болгон. Эгер де бириден карасаң, Ишим аулы уч түбүндөгү кебек көрүнө. Ирен ылгасы Ишим аулун икиге бөлө. Ирен эйрен сөзүнөн келип чыккан дилер бириде. Ылганын суу бик тамдуу болгон. Биздин аулунун исими Иш. Ишим. İşim, işim, ipteşim, dostum, parım diyen anladı. Bu söz, mağayın, ilki vaqıtta kişilerge kilişkendir, ir yigitlerge isim kuşkanda şulay deyip. Bizge mene kişkine vaqıtlarda oku legenda ite tırgan, sili tırganlar, intilden tilge küşüp gelgar bizden ağılda. Bizden ağılga negiz salışı, işim deyip etken kişi bulan, yağın edin meselen, işim babay. Endi tarihi şiğanaqlarga küs salsaq, ağılga Baysari Tarasov, hamanın ulu Taras Japbarov negiz salgan deyilgen. 1623 yılda xalıq sonun alganlar. Hem kinegelerde, ağılının isimi başkaşa, Japbarova deyip tirkelgen. Ul vaqıtta biride 4 kine yurt bula. 18-ci asır başında indi ağılını Yılkibayeva deyip atıylar. 1704 yıldağı dokumentlarda Ишим Чикмурзин degen kişi tilge alıngan. Demek 19-ci asırdan ağılının Ишим isimi bilen ataluı şundan bulurga tiyiş. Bizning ağıl bik matur orunda ornaşkan. Şuna göre de indi anın halkı ilikten ürgegen kitmegen halk bizden minge yakın kişi yaşagan bizning ağılda. Gürlep tırgan ağıl indi kumek kalhoz, kumek hujalık kalhoz, kızıl iren kalhozı bulgan indi girilip tırgan rayonda birinci orundan ala tırgan. Anlar, kuresiz indi tırmışlar, dünyalar özgörüş sebeplidir indi, ekirin gine halıq sanı kimi-kimi. Hazirgi vaqıtta bizden 756 kişi isepte oldu. 756, lakin alar varsa da oldu yaşamay. Şuşu 756 kişinin 128'i, qayda da bulsa işte iseplene. 180'i pensiyonur. Ауылда вақты билан шетке йырып эшләүчеләр дә шуақтый. Шул ук вакытта хезмәт урыны билан тәэмин итүче оешмалар да бар. Кибетләр, фельдшер-акушерлык пункты, элемтә бүлеге, урман хуҗалыгы оешмасы, ут сүндерүчеләр җәмгыяте эшләп тора. Авыл хуҗалыгы продукциясын җитештерүчеләр бар. Авылга газ кермәгән, утын ягалар. Авыл халкы динне дә онытмый. Соңгы елларда бу аеруча сизелә. Авылыбыздан 5 kişi birimge medresine barıp okup çıkıp diplomını buldular. 40'an kitaptan hazır rara harçlarından rahatlarını okuyoruz. 1956 yılda çizilgen bina bu. Şu binadan mescit yasap kapitalini remont yasıyoruz hazırlıkında. Mescitte tur okuşular buldu, okutular vardı. Ишим аулында урта мектеп те бар. Бириде 108 бала билим ала. Татар тили дәресе атнага бир тапкыр гына укытыла икән. Моңа истеп бир мәртәбе татар тили түгәрәге үткәрелә. Шулай да моңа да риза булырга туры килә. Хәзерге вакытны оптимизация дип татар мәктәпләрен кушалар йөртергә рус мәктәбенә кушып. Анда бит балалар татарча сөйләшмиләр аннары. Бу Перимдә шундый хәл күзәтелә. Шундый хәл күзәтелә. Шундай хәл күзәтелә. Ул бер яктан оптимизация, сокращение. Мәктәпне, например, 11 еллык мәктәпне 9-ға төшереп куйдылар исә, анда 5-6 гына бала булган вакытны 3-4, 2-1 булган бала вакытны алар икенче мәктәпләргә кушалар. Безнең менә юллар буенча, структуралар буенча безнең мәктәпләр туры килә рус мәктәпләренә кушылу.
Балаларны татар теленә, татар мохитенә төрле чаралар белән җәлеп итәләр. Әйтик, ел саен балалар өчен гөрләтеп сабан туе үткәрелә. Төрле ансамбльләр эшләп тора. Алар турында киләсе сюжетларыбызда сөйләрбез. Ә хәзер авылның хөрмәтле гаиләсе Вәлиуллиннарга кузгалыйк. Сабан туе яхшы яхшы килә. Рәхим итегез, әйдәгез, турдан итегез. Rusya'nın bütün pişmaklarında taralgan ulanların varısı da, ulanlarımız varısı da kaçıp gitti. Kazan'dan iki kızım, Yekaterinburg'dan yaş kiyavım bilen tıpşık kızım kaçtı. Avuldağı kızım da bunda. Alar sizi, götüp duralar sürençilerini. Без сабан туе алдыннан сүрән салу йоласын әләктек. Әнә шулай җырлап биеп бүләк җыялар биредә. Вәлиуллинарның 4 кызы, 1 улы бар. Бу көннәрдә алар да әти-әнисе янына җыелган. Тастымаллар, йомыркалар сабан туйда катнашучыларга шактый бүләк тапшырылды. Рәхмәт. Рәхмәт. Сикереп-сикереп биюче Сирин абыйга 70 яш бирмәссең. Ул милли җанлы шәхес. Мәктәптә 30 ел татар теле һәм әдәбияты укыткан. Хатыны Мәгафирә апа да заманында татар теле һәм шулай ук география фәне буенча белем бирә. Кичкенәдән татар теленә гашык булдым. Укыган чакта ук шигырьләр яза торганым, аннан соң аса педучилищесында укыган вакытта кашып пысып коридорга чыгып булса да тагын да китаплар укый торганым, шигырьләр дә яза торганым. Җае чыккач татар телен укытырга мәктәптә укытучы калмый китте дә. Шуннан соң без мине инде методистлыктан шакырып алдылар, янадан мәктәпкә курсларга җибәрделәр дә повышениега. Казанда повышениеда булып кайттым 40 көн буена. Һәм шуннан соң эшли башладым инде татар телен укытырга. Аларның эш кызы укытучы һөнәрен сайлаган. Икесе Казанда балаларга татар теле укыта. Үзләре дә мөгаллимлек чорында укучыларны еш кына Татарстанга экскурсияләргә йөрткәннәр. Без Казанны үзебезнең татарларның мәркәзе дип һәр вакыт күрәбез. Мин культурада озак кына эшләдем, инде шулай ук клубта, монда үзәкләштерелгән клуб системасында 7 авыл була торган иде безнең үзәк биредә ишемдә. Ул вакытта шулай ук зур уңышларга ирештек. Татар мохитен шулай итеп якын итеп күңелебезгә алып, аны үстерәсебез килде. Гомер буе шулай бергәләп иптәшем белән эшләдек. Мәгафирә апа хәзер дә шигырьләр иҗат итә, чараларга сценарийлар яза, күп кенә мәдәни чараларда катнашалар. Ишим авылында бик мәдәниятле халык яши. Бу хакта исә киләсе тапшыруларыбызда сөйләрбез. Илвира Хөснетдинова, Татарлар, Пермь крае, Ишим авылы.